Исәнмесе сифирда яңалыклар чыгарылышы студияда Руслан Харисов алга таба кайбер темалар турында. ОРВИ һәм грипп авырулары кими, ләкин әле җиңел сулар өчен сәбәп юк. Якын арада авыруның яңадан артуы фаразлана. Уңга карасаң да юк, сулга карасаң да юк. Машина йөртүчеләр шәһәр юлларыннан зорлана. Ни өчен? Рәхмәт сүзләре әйттеләр һәм 13-нче хезмәт хакы тапшырдылар. 39-да 11 йортында яшәүчеләр җыштыручыларын лаеклы ялга озаттылар. ОРВИ һәм грипп авырулары кими, ләкин әле җиңел сулар өчен сәбәп юк. Бүген бу хакта аппарат киңәшмәсе вакытында шәһәрнең баш санитар табибы Илгизәр Бариев хәбәр итте. Якын арада авыруның яңадан артуы фаразлана. Бу хакта тулырак Лилия Гатина. Яңа елның беренче атнасы нәтиҗәләре буенча ОРВИ һәм грипп белән авыручылар саны кимегән. Бу хакта сәламәтлек саклау идарәсе башлыгы хәбәр итте. Рөстәм Нугманов сүзләренчә, монда көчле салкыннар һәм бәйрәм көннәрендә коллективларның эштә булмавы зур роль уйнаган. Заболеваемость ОРВИ и гриппом ниже эпидемиологического порога и ниже среднемноголетних показателей почти на 30%. Ситуацию мониторируем, Наиль Гамварович. Учреждения работают в штатном режиме. Әмма мэриядә аппарат киңәшмәсе вакытында Роспреднадзор башлыгы балалар бакчаларында һәм мәктәпләрдә иртәнге фильтрны кертүне таләп итте. Бу салкын тию авыруларын арту фаразы белән бәйле. Поэтому я просил бы особое внимание обратить на руководителей наших детских, дошкольных и образовательных учреждений, медицинским работникам этих учреждений, на качественное проведение утренних фильтров, так называемых, качественный осмотр, термометрия обязательно. Шәһәр мэры баш санитар табибның тәкъдимен хуплады һәм учреждение җитәкчеләренә тиешле буйрык җибәрергә кушты. Вроде простой, значит, простуда, а потом оказывается грет в один конец для многих наших знакомых, близких, родных людей. Поэтому не упрощайте, коллеги. И грипп тяжелый, группа, и ковид никуда не делся. Поэтому в этом направлении просьба работу эту не оставлять. Пандемия башланганнан бирле шәһәрдә 33,088 ковид-19 очрагы теркәлгән. Хәзерге вакытта Чаллыда йогышлы авырулар хастаханәсе базасында провизор госпитале эшләвен дәвам итә. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Соңгы айларда температура тирбәлешләре ешрак күзәтелә. Термометр баганасы әле 0-ны, әле -20-ны да күрсәтә. Табиблар әйтүенчә, бу сәламәтлеккә тәэсир итәргә мөмкин. Күпләрнең кан басымы уйный яки башлары авырта. Температураның кискен үзгәреше уңайсызлыклар гына түгел, сәламәтлеккә дә тәэсир итә дип ышана күп кенә чаллылар. Шәһәрдәшләр билгеләп үткәнчә, алар һава торышы үзгәрүендә хәлсезлек сизә. Кан басымы күтәрелә, баш авыртулары барлыкка килә. Последний раз перед Новым годом, когда тепло, холодно было, там было очень плохо мне. Скорую вызывали. Головные боли были адские. Ну, это, наверное, внутричерепное давление поднялось. И сосуды на глазиках полопались. Тяжело было. Это неописуемо. Ләкин температура тирбәлешләреннән курыкмаган кешеләр дә бар, алар үзләрен җылы һәм суык һава торышында да бер үк төрле хис итәләр. Около давления, наверное, влияет. А я так не чувствую. Вроде погода нормальная. Хорошо гулять. Вот, на прогулку вышел. Һава торышы үзгәреп торганда табиблар күп катлы иркен кием кияргә киңәш итә. Аяк киеме коры, җылы һәм үз үлчәмен буенча сойланган булырга тиеш. Моннан тыш калорияле ризыклар ашарга кирәк, олыларга спиртлы эчемлекләрдән баш тартырга. Бу атнада Татарстанда салкын һава торышы сакланачак дип кисәтә синоптиклар. В предстоящие сутки, значит, ночь ожидается холодная, будет формироваться погода под влиянием гребня повышенного давления, осадки маловероятны. Температура ожидается от 25 до 27 градусов. Атна ахырында Татарстанда кар, буран һәм көчле җил көтелә. Һава температурасы 12 градустан алып 25 градуска кадәр булачак. Лилия Гатина, Яна Вальдиуллина, Нар Султанов, яңалыклар. Уңга карасаң да юк, сулга карасаң да юк. Машина йөртүчеләр шәһәр юлларыннан зарлана. Автомобильчеләр юллардагы чукырлар һәм бозлавык авариягә китерергә мөмкин дип борчылалар. Бүген аппарат киңәшмәсе вакытында шулай ук кар җыю темасына да тукталдылар. Барысында да тулырак алдагы материалда сөйләрбез.
Шамил Усманов урамында чокырлар барлыкка килгән, шуңа күрә автомобильчеләргә сулга яки уңга борылу авыр. Очень много колеи. Постоянно выкидывает с дороги. Нет, это вообще невыносимо. Особенно 40 лет, местные дороги. Вся вот эта Шамиля Усманова улица. Тяжело ездить. Ну, Усманова есть, вы сами видите. Ну, больше машина высокая проходит везде. Это для низких машин, наверное, актуальна проблема. А так колеи в этом году достаточно много. Машина йөртүчеләр кискен маневрлардан кочарга тырышалар. Алар мондый юлларда йөрү уңайсыз гына түгел, куркыныч та дип зарлана. Юллар бик начар. Ишек алларында бигрәк тә йөри торган түгел. Центральный юлларда, проспектларда анда ничектер йөрергә була. Менә во дворе, менә бит колея, бик күп авариялар. Мин бик күп авариялар күрәм. Йөрәкләр алынып тора инде. Декабрь һәм гыйнварның 5 көнендә карның 1 айлык нормасы яуганы бу хакта мэриядә хәбәр иттеләр. Здесь отработало наше муниципальное предприятие автомобильных дорог очень активно в круглосуточном режиме. Максимальный вывод техники составлял 181 единица, по дорожным и рабочим 96. Парк культуры и отдыха убирал наше общественное пространство. Жилищный фонды Жилэнергосервис, Шоллы, Вилюй идарәче компанияләре үз мөмкинлекләреннән азрак эшләгән. Я ничего не имею против управляющей компании, ради бога. Никого не собираюсь разносить, выносить. Но тот, кто безобразничает, у нас с ними должен состояться и проходить нелицеприятный разговор. Нет дворников, это не ответ. Ну а для чего такая управляющая компания? Нет дворников, значит, сам берешь лопату. Не можешь найти дворников, уступи место, другие придут. Шәһәр башлыгы сүзләренчә, тәүлек эчендә карны җыярга кирәк икән, димәк, бу эшне башкарырга кирәк. Чаллы халкы акчаларын кайвакыт күрсәтелмәгән хезмәтләр өчен түли. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Күбрәк аларга һәм ераккарак ташларга сүз ишегалды җыештыручылар турында бара. Аларның эш нәтиҗәләрен біз көн сайын үз ишегалларында күрәбез. 39-11 йортында яшәүчеләр җыештыручыга барлык хезмәтләре өчен рәхмәт әйтергә карар итәләр һәм аңа 13-нче хезмәт хакы тапшырып, лаеклы ялга озаталар. Лилия Гатина моның ничек булганын күреп кайтты. Вера Панюшенкоға 76 яшь, ул 10 елдан артык ишек алдында җыештыручы булып эшләгән. Аның сүзләренчә, эш җиңел түгел, иртән торулар, кар чистарту һәм подъездларны урап узу. Хәзер яшьтә үзен сиздерә ди Чаллыла, шуңа күрә ул лаеклы ялга китәргә булган. Ә шәһәрдәшләребез аның өчен бәйрәм оештырганнар. Очень приятно, и я не ожидала, конечно. Приятно, спасибо им большое. Я тоже не ожидала, но, в общем, хорошие, добрые жители, самое главное. 39-нчы комплекстагы катлаулы эшләре өчен җыештыручыларга рәхмәт белдерү инде яхшы традициягә әверелде дип билгеләп үтте территориаль-иҗтимагый үзидарә рәисе Мәдинә Мөхәммәтҗанова. Менә шушылай безнең дворникларыбызны күңелләрен күтәрү бик тә күркәм эш дип әйтәсем килә инде. Менә шушылай безнең шәһәрдәшләребез шундый дворникларга шулай бәләкәй генә бүләк ясасалар да кешенең күңеле була бит. Шундый авыр эшләре өчен. Йорт буенча җаваплы инициативасы буенча Чаллылар Вера Панюшенкоға 13 000 сумнан артык акча җыйган. Аның эшләү бөтенсенә дә ошый иде, бөтенсе дә яраталар яна. Ул тыныч кына, сабыр гына, әкрен генә бөтен эшне эшләп бетереп китә торган иде. Выходнойларда да чыга торган иде, каршыстырга. Вера Панюшенко үз чиратында алар белән элемтәдә торга һәм инде туганлашып беткән 39-нчы комплекска кунакка килергә вәгъдә итте. Лилия Гатина, Ленар Солтанов, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Руслан Харисов сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз. Неофлекс – фитнес-платформа для бесконтактной глубокой проработки внутренних органов и мышц тела. Ознакомительный сеанс бесплатный. Прием строго по записи. Телефон 952 047 0303. Наш адрес – Сюмбике, 17А.